Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Бөтен дөнья татар конгрессының Милли шура каршындагы аналитика һәм мониторинг комиссиясе җитәкчесе, тарих фәннәре докторы, этнограф Дамир Исаков. Дамир абый, исәнмесез. Исәнмесез. Дамир әфәнде, безнең өчен инде күптән көтелгән җанисәп ахырына якынлашты дисәк була. Инде шуның мәгънәсендә әйтергә кирәк, бу компания Россиядә инде узган ел ук төгәлләнергә тиеш, мәгълүм сәбәпләр аркасында шул пандемия белән бәйле аны 2 тапкыр вакытын кичектерделәр. Миңа калса, менә федераль дәрәҗәдә бу вакыйга дип әйтик, бу җанисәп әллә ни шау-шу куптармады кебек. Яңалыклар лентасында да аның хакында мәгълүматлар бик аз гына булды. Пандемия гына сәбәпче микән моңа? Әллә инде бу компанияның Россия масштабында әһәмияте шуның кадәр генә дигән фикер каламы? Менә минем соңгы дәврдә инде минем аркылы үтте эш халыкны исәпкә алу. Совет чорын биткәннән соң инде ул. 2002-2010 менә хәзер быелгысы бәйләмәләр буенча 2002-се бик шау-шулы булса да, булай оештыру һәм үзара көрәш ягыннан быелгысы иң катлаулысы булды. Чөнки хәзер яңа ресурслар бар, бирәт электрон ресурслар. Шуңа күрә бик күп бәхәсле мәсьәләләр шунда чыкты. Һәм менә теге авыр булган регионнарда бәхәсләр, галимнәрнең теге фикер алышулары, каршылыклар шуның аркылы үтте. Шуңа күрә бәлки теге дәүләт дәрәҗәсендә ул бик тыныч алып барыладыр. Әмма экспертлар тирәсендә шау-шулар күп булды. Һәм ул минемчә шулай булырга тиеш иде. Чөнки хәзер халыкның зур өлеше электрон чараларда утыра. Шуның белән фикер алышабыз, бер кеше шаяру буларак әйтән дуланы, син анда электрон чараларда булмасаң, син дөньяда гомумән юк. Шундый нәрсә бар. Бу халык исәпкә алу ул билгеле оештыру ягыннан булай әйбәт кенә оештырылган. Соңга калса да, шуңа күрә бәлки теге исәпкә алучыларны, переписчикларны без бик күрмибездер дә, кай вакытта күрсәтеп кенә алалар, алар үз эшләрен эшлиләр барбер. Хәзер инде бетте дип әйтсәк тә була бу вакыйгаларга. Шуңа күрә берникадәр нәтиҗәләр дә ясарга була. Менә нәтиҗә дигәндә без бит инде һәрбер эштән соң йомгак ясыйбыз һәм аның уңышлы, җитешсез якларын күрсәтергә омтылабыз. Һәм бу ялгышларны кабатламас өчен киләчәктә нәрсә эшләргә дип үзебезгә бер план да куябыз. Менә бу исәп алу компаниясендә безнең уңышлы якларыбыз һәм уңышсыз якларыбыз нәрсәдә булды? Инде бүгенге көндә берникадәр нәтиҗә ясарга мөмкинме? Менә булай теге гомуми карашлашсак, билгеле 2002 елны ситуация катлаулырак иде. Анда бит татарны 45 меңгә бүләргә омтылдылар. Һәм ул чынлыкта реаль караш иде. Мин үзем анда катнашып, сугышларда Мәскәүдә институт этнографиягә да йөреп анда бәхәсләшеп Чешковлар белән, ул вакытта эштәлекне яхшы беләм. Ул вакытта без шулай ул атакны кире кактык. Бөтенләй булмаса да. Менә быелгы халык исәпкә алуның үзенчәлекләре бар аның үзенең. Чөнки менә мин әйткәнчә, теге официаль даирәләр ягыннан бу официаль юл белән үткәрелеп килә, әмма эшкә тарткалашлар күчте менә электрон чараларга. Һәм минем күзәтүләр буенча бу юлы бәхәсләргә төрле эксперт, галим төркемнәре күп кирип китте. Шуңа күрә бәхәсләр кызды. Алар күбесе шул интеллектуаль бәхәс, ләкин анда электрон чараларның үзенчәлекләреннән чыгып караган вакытта бик күп даирәләр дә килеп керделәр. Гади халык керде бәхәсләргә. Бигрәк тә күп күренә ул Башкортстан мәсьәләсе буенча. Анда бит инде төрле төркемнәр оешты. Теге электрон чараларда оештырган төркемнәр. Алар һәрберсе үзенең мәнфәгатьләрен алга чыгарып анда, аңлатып, дәлилләр китереп анда мәш килделәр. Шуңа күрә бу юлы минемчә татарлар, минем күзәтләр буенча күбрәк күтәрелделәр алдагы халык исәпкә алуга караганда. Алар үз мәнфәгатьләрен яклап, бигрәк катлаулы регионнарда һәм үз фикерләрен белдереп килделәр. Аяк терәп каршы торды безнең халык аның мәнфәгатенә каршы чыгышларга. Минемчә бу яхшы күренеш дип уйлыйм мин. Хәтта минем фикер буенча Башкортстан эчендә җирле властьлар артыгын кыланып җибәргәч, йоклап яткан татарны уятырга да ярдәм итте бу минемчә. Шуңа күрә алар Башкортстан хөкүмәт даирәләре безне файдага да эшләп аттылар бер дәрәҗәдә. Әле без Башкортстан һәм башка Россия төбәкләренә тагын бер әйләнеп кайтырбыз. Менә бу җанисәпнең татар өчен милләт буларак
әһәмияте, менә бу үткәрү. Ни өчен без менә бу сан өчен, аны киметмәскә, аны булганын саклап калу өчен җан тартышабыз? Мен электән шөгыльләндем татар демографиясы белән. Татар халкының 7 томлык тарихында бөтен демографик очерклар минеке. Шуңа күрә мин бик озак дәвр шөгыльләндем белән. Әйтә алам демограф буларак. Әгәр дә синең саның юк икән, син дөньяда беркем дә хисаплашмый. Шуңа күрә халыкның саны җитәрлек булырга тиеш. Син аяк терәп бер нәрсә чыгарып салган вакытта, әгәр дә син анда 100 мең икән, синең саның сиңа шулай карашта шундый була. Әгәр син саннар миллионнар икән, сиңа ихтирам белән карыйлар. Шуңа күрә татарның санын саклау, аны үстерү ул безнең өчен бик әһәмиятле. Аннан соң башка яклар да бар. Менә гел әйтәләр инде, Россия цивилизациясы ул беренче чиратта төрки-славян симбиозы буларак барлыкка килгән. Монда фин халыклар да бар, бергәле башкалар да бар, ләкин төп рольне монда славян халыклары һәм төркиләр уйлаганнар. Гел тарихта шулай булган. Шуңа күрә ул бит төрки цивилизациясының артында кемнәр тора дигән сорау килеп тугач та беренче чиратта татар искә төшә. Чөнки татарның тарихта урыны бар. Безнең бабалар әллә кайсы гасырларда ук дәүләтле халык булган, һәм шуңа күрә мәдәният та бар безнең. Шуңа күрә бүген кайберәүләр тиз генә теге республикалар булгач, без бик кәйләнәбез дип тырышып карыйлар, алай гына булмый ул. Ул әгәр дә синең артында тарих һәм мәдәният юк икән, син барбер зур уңышка ирешә алмыйсың. Татарның шундый урыны бар. Һәм Россиядә без үзебезнең мәнфәгатьләрне саклау өчен дә безгә сан да кирәк, безнең урынны күрсәтергә дә кирәк. Бер-берсенә бәйле әйберләр булар. Миңа калса, менә бу җанисәп өчен иң борчылган төбәкләр ул Татарстан белән Башкортстан булгандыр дигән бер фикер кала. Аеруча менә бу милләт һәм туган тел графасы буенча бәхәсләр әйеме. Башка милләтләр өчен бу җанисәп бөтенләй кызык булмады микән дигән фикер дә туа, әллә без белеп кенә бетермибезме? Юк, ул һәрбер халык исәпкә алу вакытында урыннарда проблемалар була. Мәсәлән, Дагыстан бар бит күп милләтле. Анда да була проблемалар, чөнки анда нинди халык беренче урында торырга тиеш, шул мәсьәлә анда шишелә шул вакытта. Әйтик, аварлар күп санлы икән, анда кумаклар баш бермәскә тырышалар. Шуңа күрә анда да бар проблемалар. Но дөрес әйткәндә, иң кызу төбәк ул Башкортстан булды. Һәм моның сәбәпләре күптерле, әмма төп әйбер монда үтә радикаль башкорт милләтчеләре шундый план кордылар. Ул яңа план түгел, Рахим вакытында бар иде. Көнбатыш тагы Башкортстан көнбатышына татар телле төбәктә барысында башкортка әйләндерергә. Но бу билгеле була торган эш түгел, чөнки анда элек башкорт сословиесендә булган кешеләр дә бар, шын татарлар да бар, электән килгән, Мишәр дә күп анда, Мишәрдән калган, элекке типтәр дигән төркемнәрдән чыккан татарлар да бар. Күп төрле, әмма барысына телләр татар теле. Дә шундый радикаль план корылды, һәм шул планны тормышка ашырга тырышып карадылар. Башта алар ягыннан бу радикаль башкорт милләтчеләр дип әйтим аларны, анда галимнәр дә бар араларында. Алар аерым бер төркем булып оешып, күп кенә эшләр башкардылар, шул проектны тормышка ашыру йөзеннән. Ул нәдерсен әйткәндә безнең җитәкчеләр дә бихтибар итмиләр. Ул план бит башкорт халкының үстерү стратегиясендә бар. Официаль кабул ителгән башкорт кырылтае тарафыннан. Шуңа күрә аны кай вакытта әйтәләр, без перепись бетүгә бездә ул мәсьәлә онытыла дип онытылмый. Ул дәүләт тарафыннан алып бара торган сәясәт анда. Менә шуңа күрә Башкортстанда без дәүләт органнары белән очраштык. Аларда ул системалар ушталып барылды. Дәүләт югарлыгында. Әйе. Анда муниципаль җитәкчеләр дә катнаштылар, авыл җитәкчеләре катнаштылар, бу сәясәттә министрлыклар да катнаштылар, анда мәдәният, мәгариф министрлыклары барысы катнаштылар. Но билгеле инде менә бу радикаль милләтчеләр бер төркемдә алар күп санлы түгел, алар йөрделәр регионнарга. Анда теге башкорт ырулары съездларда үткәрелде, китапларда чыгарып таратылды бик күп инде. Шуңа күрә мин ул әйтәм инде, бу татарларга каршы да һөҗүм булды, чөнки Көнбатыш Башкортстаннан төньяк көнбатыш районнарында татар белән башкортны аерып булмый. Ул чынында бүрек халык. Телләр дә бүрек, мәдәниятләр дә бүрек. Шуңа күрә минем дуслар да бар, алар араларында. Менә минем күптән дусларымның берсе ул кыргыз ыруыннан. Ул безнең белән йөри торгач аңлады, кыргыз ыруының Нугай урдасыннан калган төркем икәнлеген. Ул үзен башкорт дип сорый, но хәзер ул икләдә башлады. Мин инде башкорт микән? Шундыйлар күп анда, андый төркемнәр. Менә моны әгәр дә син шунда теге моның башкорт өлешен генә аерып алам дип ичендә керсәң, шунда ук татарга ябышасың. Һәм андый вакыйгалар башкасында булды бит инде 80-нчы елларда. Менә теге зур конфликт башкортның теге өлкә комитетлары җыйналып төшә шул вакытта, 88-нчы елда булган вакыйгалар. Ул тагы кабатланырга мөмкин шулай тәрбиягән вакытта. Шуңа күрә без монда
актив эшләдек бу сәясәткә каршы, әмма башкорт халкына каршы түгел, әнә шул сәясәткә каршы эшләдек. Чөнки безгә башкортлар белән сакларга кирәк, халыклар безнең уртак мәнфәгатьләр дә бар. Чөнки республикаларны яклау мәсьәләсе буенча, телләрне саклау мәсьәләсе буенча монда ул яктан башкортлар безнең союзниклар халык буларак. Ә менә мондай сәясәткә каршы чыкмакчы булмый, чөнки ул безнең эшкә үтеп кера торган нәрсә. Менә әйтәләр бит теге сугышта барлык чараларда кулай дип әйтәләр инде, әйме? Калькараушында Урыстан алынган бөтен дөнья татар конгрессы менә шушы җанисәп барышында татарларның хокукларын яклау максатыннан адвокатлар коллегиясе партнеры белән килешү төзегән иде. Һәм менә соңгы мәгълүматлар буенча шушы 200 дән артык мөрәҗәгать кабул ителгән бөтен дөнья татар конгрессына. Шәхсән менә бу Башкортстан темасын алгачыннан шундый бер мисалны китерәләр. Минем бу үземдә WhatsApp'та да бар. Ул кешенең язмасы дип әйтик. Җанисәп алучылар килә, үзләренең сорауларын бирәләр, әмма ләкин милләткә һәм ана теленә кагылышлы сорауларны атамыйлар. Һәм теге апа нишләп бу сорауларны бирмисез дигәннән бу мәсьәлә инде безнең хәл ителгән дип китеп баралар. Менә инде җанисәп үтте. Бу очраклар без аларны ничек тә булса апелляциягә бирә алабызмы, юкмы, әллә инде поезд киттеме безнең өчен? Андый нәрсә бар инде, ул реаль тормыштан чыгып алынган мисаллар бу. Чөнки безгә хәбәрләр килгәнен беләм мин, кайбер кешеләр сөйләшкәнем бар үземдәге. Ул чынлап та шулай эшләнелә. Бу билгеле монда Төньяк Көнбатышта башкорт милләте дип язылучыларның санын күбәйтү өчен эшләнә торган нәрсәләр. Монда мин хәтта шундый хәбәр дә килде, кайбер переписчикларга бирелгән шундый установка. Бу авыл буенча 9 кеше булса да башкорт дип языгыз дип. Анда чөнки татар авылы анда теге башкорт эзләп табу авыр инде. Менә шундый юллар белән язып куярга була. Билгеле, бу теге тотрыклы нәтиҗә бирмәй, ул ниндидер теге бер демографик массаны тудыра инде ул. Но ул демографик масса чынлап та башкорт була микән соңыннан дигән сорау туа. Но монда бит әгәр дә сәясәт шул юл яшьтә корылса, монда булар теге башкорт теленең Төньяк Көнбатыш диалект уйлап чыгарылды бит хәзер. Шул телне әйтек мәктәпләрдә укытабыз дигән булып, анда әдәби башкорт телен кертеп, монда башкортлаштыру сәясәте алып барыла башласа, бер 50 елда ниндидер уңышка ирешергә мөмкин. Бу бит теге тамчы тама ташны төшә. Тиз булмый, бер 50 елдан бәлки. Әмма бит ул дәвр эчендә я патша үлә, я ишәк үлә, әле монда нәрсә булып бетәсе билгеле түгел. Шуңа күрә ул сәясәт нәтиҗә китерер микән дигән шөбһә бар миндә. Мин китермәс дип уйлыйм үзем. Аннан соң монда бит татар шулай монда авызын ачып утырга җыймы байберләргә. Менә шул уңайда мин әйтә алам, монда без татар конгрессы буларак шактый эшләр эшләдек, ләкин барысында эшләп булмады. Менә безнең хәзер әйтәм кимчелекләрне татар конгрессының кызганыча каршы Башкортстан эчендә эшли торган яхшы милли оешмасы юк. Монда элек булган татар конгрессы Рахимов вакытында җимерелгән иде. Аны якка бастырмадылар. Тырышып карадык, ләкин комачауладылар гел. Монда Хамитов вакытында эшләп буладыр яны, но эшләмәде. Чөнки монда мәнфәгатьләр дә туры килмәде, җитәкчеләрнең шулай булды. Хәзер менә конгресс җитәкчесе йөреп карадым да, шуннан йөргәч аңлады инде, монда чынлап та безнең таянырга бик оешма юк. Анда милли автономиядагы шулай ук ул Башкортстан хөкүмәтенә бик каты яраклашырга тырышты. Һәм аның җитәкчесе хәзер Госдумага китеп тә барды, депутат буларак. Ләкин мин уйлыйм, китсә дә ул оешмада бирмәячәкләр, анда бер кеше утыртып, барып контрольдә тотачаклар. Димәк, эшләргә безнең оешма юк булып чыкты. Без хәтта тырышып карадык, татар краеветларында җигәргә бу эшкә. Әле яңа гына оешкан. Менә бу зур проблема. Хәзер монда бит нинди начар ягы бар моның. Менә Башкортстан даирәләрдә уйларга тиеш. Монда конфликт көчәячәк алга таба, тел мәсьәләләре буенча. Һәм бу китәргә мөмкин турыдан-туры Башкортстан җитәкчелеге Татарстан җитәкчелегенә бәришүгә. Ә бит мәсьәләдә хәл итәргә кирәк Башкортстан ичендә. Ләкин Башкортстан ичендә хәл итү өчен анда көчле татар оешмасы үзенең мәнфәгатьләрен алга куярга тиеш. Сөйләшүләрне иштә алып барырга кирәк. Дипломатия монда. Дипломатия юлы. Ул вакытта Татарстан бу эшләрдә турыдан-туры катнашмыйча, читтән генә күзәтергә кирәк, үсә ярдәм итәргә мөмкин. Менә шул ягы начар. Менә башкорт этно миссионерларның дип әйтегендә, татарларны башкортлаштыруга бер акланулары, нигезләмәләре, ягъни башкортлар сон ягыннан кимеп, милли республика буларак безне юкка чыгарачаклар. Һәм аннан инде чиратта Татарстан дип баралар. Менә моның җирлек бармы булай дип әйтергә юкмы? Ну, бу бит җирлек булса, ул гомуми җирлек кенә була ала. Әйтик, республикада барысы бер ел бетергә мөмкиннәр. Андый сәясәтчеләр бар Мәскәүдә, шул турыда фикерләр ишетеп торабыз гел. Шуңа күрә бу теге башкортларга да кагыла түгел. Ну, дөрес әйтергә кирәк, башкортларның, реаль башкортларның процентлары Башкортстан ичендә нәрсә зур түгел. Мин уйлыйм, ул шул
15%-тан 17%-ка кадәр дип. Бу теге сау башкорт телле, башкорт рухлы башкортлар, Башкортстанның көнчыгыш, көньяк-көнчыгыш районнарында җыелган төркемнәр инде. Көньякта бар ул төркемнәр. Теге әйттем инде төньяк-көнбатыштан да халык бөтенләй башка төрле. Алар антропология яктан да аерылалар, тел ягыннан да, мәдәният яктан да аерылалар, һәм милли аңа ягыннан да аерылалар. Шуңа күрә монда эштә проблема бар. Ләкин мин мәсәлән башкортларында булсам, күбрәк уйлар идем татар белән дуслык шәйтү турында, республика саклап калу өчен. Ул бит союз булса, ул вакытта татар белән башкалар икесе бергә 60%-ка якынлаша башлый республика эчендә. Менә шул вакытта көч барлыкка килә. Ә булай аерылып кара, теге татарны басып кына, ул әйбер нигезендә, ул нигездә җиңүгә эрешеп булмый. Менә бу татарны басып дигәннән, бу күршеләрнең этно миссионерлары, ялгышмасам, Әстерхан өлкәләрендә дә, Төмән өлкәләрендә дә шактый йөргәннәр булса кирәк. Шул ук Әстерхан өлкәсендә татарларны сез татар түгелсез, Ногай милләтеннән дип, Себер татарлары сез аерым милләт булып язылырга тиеш, сезнең татарларга катнашыгыз юк дигән. Ягъни аларның бу эшчәнлеге республика эчендә генә түгел, күрәмсең, Россия масштабында шулай җәелгән. Тышка чыктылар, чөнки аларның бурычлары бар иде, татарның ролен киметү. Хәтта менә Башкортстан эчендә теге Мишәр үзәге төзү дә шуңа юнәлтелгән. Татарның санын киметү, таркату юлы белән. Әйтик, Ногайлар аерым булсын анда, Астрахан Ногайлары, Себер татарлары аерым булсын. Шул юл белән Мишәрне башка халык итеп күрсәтү. Билгеле, бу теге зур уңышка ирешә торган сәясәт түгел, әмма безне борчый торган сәясәт. Ул бәлки кирәк булгандыр, андый сәясәт читкә чыгу, Башкортстан эченнән игътибарны безнең тышка юнәлтергә. Улай да булырга мөмкин. Шуңа күрә без төрле яктан уйлап карадык. Без ул сәясәткә шулай каршы торырга тырыштык. Үзебезнең фикерләрне дә әйттек. Ул теге, мәсәлән, мен Себер татарлары арасында күп кенә экспедициялар булган кеше. Анда Себер татарларының күпчелеге аерылырга җыелмый. Ул бер төркем бар шундый. Актив кына біз аерым халык булып язылырга тиеш дигән. Но без бит саннарны күрдек, ул 6-7 мең кеше. Себер татарларының бөтен реаль саннары, мин уйлыйм, 180-200 меңгә якын. Димәк, ул күпчелек түгел чынлыкта. Шуңа күрә менә башкорт этномиссионерлары шул кичкенә төркемнең ролен көчәйтергә җыендылар. Һәм хәтта фильмнар төшерделәр, сез аерым халык дигән алар белән бергә йөреп инде, аларны үзләренә чакырып тагынанда сыйладылар, шушы юнәлештә эшләгез дип. Астрахан өлкәсендә шундый хәл барылды, анда Ногайларны кытырттылар, дөресен әйтергә кирәк. Бу Ногайлар Астрахан өлкәсендә шулай күпчелек түгел. Электән калган Карагаш дигән төркем бар анда. Алар Ногай дип язылып килделәр. Ләкин минем шөбһә бар, алар Ногай микән дигән. Чөнки соңгы вакытта табылды материаллар. 18нче гасырда калмыклар белән бергә күчерелгән Алтайдан бер төркем, төркемнәр. Алар Алтай төркиләре. Без беләбез, хәзерге Иркутск өлкәсендә Карагас дигән төркем дә бар. Ул калдык. Алар инде услашып бетә яздылар хәзер. Менә шуларны кисәгә түгел микән бу Карагаштар дигән шөбһә бар миндә. Менә сез әйтеп киттегез, Мишәрләрне анда аерым милләт итеп күрсәтү очраклары Башкортстанда шул ук Керәшен татарларын аерым милләт итеп. Бу бит инде күрәләтә торып акны кара дип әйтүгә тиң дип уйлыйм, чөнки һич югы бит милләт дип әйтер өчен аның беренче күзгә ташлана торган әлифбасы, әдәбияты, теле булырга тиеш, шулай бит инде. Инде мин башка сүз тапмадым әйтергә, нүҗәли халык менә шушы уйдырмаларга ышана. Бер тапкыр Кавказда без конференция вакытында бәхәс булды төрле галимнәр арасында. Ул вакытта менә шушы автоном республикаларда дәүләт теле көчәеп барадыр я, җирле халыкларның телләре инде көчәеп барадыр я. Шуннан соң Мәскәүдәге ул күренекле галим инде Юрий Семенов, ул бурынгы җәмгыять буенча белгеч иде, ул карап торды, тыңлап, рус кеше әйтте. Бердән-бер дәүләт телен ясый ала татарлар гына. Башкалар кызмагыз, чөнки тарих һәм сәясәт кирәк беренчедән, икенчедән кирәк мәдәният. Шулай бер юк икән, тел ул дәүләт дәрәҗәсендә күтәрелә алмый дип. Шуңа күрә ул теге вак төркемнәрне ничектер яңадан торгызырга теләп анда, аларны теге чын милләт итеп әйтергә тырышу, ул билгеле тарихка туры килә торган нәрсә түгел. Ул бит без беләбез, милләтләр ничек оеша. Ул тарихи рәвештә оеша, һәм оешкан вакытта төрле диалектлардан милли тел формалаша. Шул теләннән соң теге мәктәпләргә кертелә, аннан соң газет, журналлар чыгарыла, китаплар чыгарыла, һәм монда информация чаралары барлыкка килә, масса театрлар эшли башлый. Технологиясе билгеле. Билгеле, әгәр дә синең шулай берләрең юк икән, син барыбер чын милләт була алмыйсың. Аны элек бар яшен төшенчә народность дигән. Менә шул дәрәҗәдә каласың син, кичерәк бер халык буларак. Ул мөмкин андый нәрсә, но әллә кая китеп булмый андый дәрәҗә белән генә. Менә шуңа күрә менә Себер татарлар арасында, интеллигенция арасында шулай аңлаучылар күп. Алар теге Себер татарлар үстерү ягында, әмма милләттән аерылмыйча гына.
һәм ул алар өчен отышлы позиция, чөнки аңлашлы бер вакытта да Себер татарлары анда 200 мең алып бит әле төбәкләргә бүленгәннәр. Шулай. Шул сан белән бик зур эшләр башкара алмыйлар. Ул мөмкин әйбер түгел. Менә әле Татарстан ишендәге 2 миллион татар белән бик ярак китә алмыйбыз, һәм монда проблемалар килеп чыга. Ә ул теге вакыт белән беркайда зур эшләр эшләп булмый. Менә бу Башкортстан белән Татарстан арасында җанисәп барышында бәхәсләрдә дип әйтик, Башкортстанда яшәп эшләүче галимнәр, тарихчылар, этнографлар дип әйтик, филологлар, аларның бу мәсьәләләргә карата фикерләре, сүзләре җитәрлек булдымы, юкмы, әллә алар ничектер читтә калдылармы? Ну, әйтүчеләр булдымы? Әйтүчеләр булды. Барысында бер чыбыктан сөрмибез. Шуңа мәсәлән, мин аны яратып бетермәсәм дә, Илдар Габдрафиков дигән этнограф, ул Тишковның дусты инде, шуңа да карамастан, ул объектив материалларны бирде, сөйләде ул турыда. Мин уйлыйм, хәзер хәтта сөйләшүләр башланды, эштән чыгарга мөмкиннәр аның өчен дигән сөйләшүләр дә бар. Уларның битендә каршы тору өчен шундый сүзләр чыгарыла. Ну, дөресен әйткәндә, күпчелек галимнәр сүз әйтмәделәр, анысы да бар. Мәсәлән, минем дуслар арасында бик сөйләшмәүче калучылар булды. Бу нәрсә белән бәйле? Куркалар. Куркумы бу административ ресурс? Административ ресурсны куллану бик көчле. Хәтта мәсәлән безнең күз каршында булды Тимур Мухтаров, әзрәк кирегә сукалады, официаль линияга белән килешмичә. Ул бит күренекле тел галименең малае, анда күптән эшләтергән галим, социолог, директор урынбасары шалт итеп төшереп утырттылар аны, гыйльми дәрәҗәгә генә калдырып. Менә Башкортстанда Татарстан эшләмәсә, татарлар югалачак. Әлеге фикер менә күптән түгел безнең бер төркем язучылар, Вахит Имамов анда, Ләбиб Перрон, Рөстәм Галиуллин Башкортстанда сәяхәттә кайтканнан соң менә шундый бер фикер таралды. Әйтегез, бу фикер менә шушы сәяхәттән алынып, яңа гына туган фикерме, әллә инде моның уйыткылары инде бар идеме? Бу яңа бер түгел. Хәтта мин хәтерлим, мин үләргә берәшә алкалы Амирхан Яники белән каралаштым. Ул бит Башкортстан кешесе иде, һәм бик акыллы шәхес. Ул миңа әйтте, менә Дамир диде, башкортлар да татарлар да борынгы халыклар, әмма татар иске милләт, башкорт яңа милләт. Менә без шуңа күрә аңларга тиеш, Башкортстанда башкорт милләте әле генә яшәп килә безнең каршыда. Шуңа күрә алар бик актив, пассионар дип әйтәм. Алар башкаларны да йотырга телиләр. Шуңа күрә чынлап та монда татарның теге авыз ачып утырсак, алар безнең бер өлешне йотарга да мөмкиннәр. Алар битендә күп кенә безнең мәдәни мирасын да үзләштерделәр. Күп кенә шәхесләрне дә башкортка әйләндерделәр. Хәлбуки ул шәхесләрнең төбенә кереп карасаң, Заки Валидовның төбенә төшсәң дигән татар килеп чыга. Шуңа күрә монда бит безнең үзебезнең мәнфәгатьләрне ныклап якларга кирәк. Без ул дөнья әдәбиятында бар, менә шушы милләтләр яшкан вакытта мирасны урлау гадәте дә бар. Ул Европа буенча өйрәнелгән әйберләр. Безнең менә хәзер мирасны урлап, борынгы мирасны урлап, теге яңа милләт кору процессы бара. Шуңа күрә татарны, Башкортстанда татарны бирмәс өчен үзебезгә актив эшләргә кирәк. Безнең актив эшләү ул нәрсәдә чагылырга тиеш? Структуралар булырга тиеш үзебезнең. Төрле юнәлештә эшли торган, иҗтимагый структураларда, официаль структураларда булырга тиеш. Менә мин аптырап карап торам, безнең Башкортстанда бар үзебезнең вәкиллек. Ну, гадәттә инде алар икътисади эш белән шөгыльләнәләр. Әмма менә бу халык хисап кылу вакытында безнең ул вәкиллек абсолют бер нәрсә эшләмәде, күренмәде дигән. Качып кына яттылар. Менә мин карап торам, мәсәлән, безнең Петербургтагы вәкиллек Ридат Валиуллин. Ул татар мәсьәләсе буенча да эшли. Ул шундый ук вәкил булса да, димәк, вәкиллекне эшләргә мәҗбүр итәргә була. Аны бит ул безнең властьларның позициясеннән тора. Аңар кушырга була эшне. Аннан соң менә мин уйлыйм, инде безнең Башкортстандагы конгресс вәкиллеге дә бик уңышлы булып чыкмады. Аның эш дәврендә без күрдек, чөнки башына куйдылар яшь кешене, улар шуның имам да булып чыкты. Һәм аннан соң теге халкы белән дә бик басынкы булып чыкты. Анда бит тәҗрибәлерәк шәхесләр утырырга тиеш. Ситуация катлаулы. Менә мәсәлән бар янда Алик Лыкманов эшләде, хәзер карталды инде. Менә ул эшли беләдер. Шундый кешеләрне куйган вакытта да эшләтеп була структураларны. Шуңа күрә структура төзеп акча бирсәң дә аларның яшәү өчен, ул әле эш барып чыга дигән сүз түгел. Кешеләрне сайлый белергә кирәк. Гомумән татарлар арасында аерым халык итеп язылырга теләүчеләр саны бары 1% кына. Аларның да күпчелеге керәшеннәр. Менә сез инде искә алып үткән Санкт-Петербургта әле яңа гына сез очрашуларда булып кайттыгыз һәм шунда әйтелгән фикерегез, ягъни без нибары 1% гына югалтабыз булып чыгамы? Бу җанисәптә. Ну, әлегә ситуация шундыйрак. Ну, без аларны реаль югалтмыйбыз. Алар әйткәндә үз урыннарында калалар. Ну, бит әле
бер төркем керәшен булып язылса да, ул билгеле аерым хисапка алыначак. Гомум татар санына кермәскә дә мөмкин. Керәшен дип керәшен халкы буларак язылганнар. Әмма бит аның белән генә аларның телләре юкка чыкмый. Тел бит татар теле инде. Мәдәният тә юкка чыкмый. Аларның керәшеннән бөтен борынгы мәдәниятләр татарныкы. Уртак мәдәният. Шуңа күрә без аңар теге шунда ук кискен рәвештә без монда югалтабыз әйтергә кирәк түгел. Алга таба да эшләргә кирәк алар белән. Мәсәлән, бит Татарстан эчендә шактый гына керәшен проблемасын мин уйлыйм шешелгән дип саныйм. Бездә газетлар чыга, фольклор төркемнәр эшли, оешма эшли. Керәшен оешманың кураторы бит инде данлыклы танылган шәхес Егоров утыра, бик сәләтле шәхес булдырыла торган. Менә шундый юлларда эшләргә кирәк. Аннан соң безгә бит керәшен мәсьәләсендә аңлатышларын да алып бара белергә кирәк. Мәсәлән, минем күз каршында булды теге Мәрки керәшеннәренең тарихын язган Данилов әфәнде. Мин теге шын керәшендә биредер, кирип карагач документларга 18нче гасыр башында моның атасы мөселман булып чыккан, бабалары шокындырылган. Бу шуннан соң күрде, аңлады һәм шуннан соң моның фикере үзгәрде. Шулай бер дә кирәк. Мисаллар да кирәк. Бу тарихка кирип карарга кирәк. Син кем чынлыкта? Шулай эшләгән вакытта мин уйлыйм, безнең хәтта теге шитләшкән төркемнәрне тартырга була. Мин уйлыйм, нагайбакларны тартырга була әле. Алар бергә теге казачья сословиедә кешеләре буларак бераз шитләштеләр бездән. Минем үземне күргәнем бар. Монда театрга килделәр. Теге перестройкалар башлангач инде йөргән вакытта монда татар театрында бөтен кеше татар сөйләшә, бер әйтеп куйды. Уларның телләре безнеке икән бит дип. Аралашулары булмаган. Менә хәзер аралашу күбәйсә, ул вакытта алар теге руслаш юнәлешендә китсәләр дә, аларны кире тартып алырга була әле. Шуңа күрә мин теге трагедия ясамыйм, ул төркемнәрнең бүленеп чыгуларына. Ну, эшне дәвам итәргә кирәк. Бу таләп итә систематик эшне. Менә көн җиткәч кенә түгел, безнең шундый гадәт бар. Халык исәпкә алу башлангач, без кинәт кенә уянабыз дагы күп ничә еллар эшләмәгән эшкә тотынабыз. Ул дөрес әйбер түгел. Мәсәлән, тарих институтында, тел әдәбият сәнгать институтында күпме хезмәтләр яткан икән чыкмыйча. Менә шушы дәвердә генә акча таптылар, тизгенә чыгарып атты. Аны элегрәк эшләргә кирәк анда әйберләрне. Аны өчен башта планларга системалы эш кирәк. Менә Җанисәпнең бераз хронологиясен атаган күз салыйк әле, Дамир абый. Аны бер үзенең чыгышында язучылар берлеге рәисе Ркай Зайдулла да әйтеп китте. Җанисәп ул гадәти эш процесс кына булырга тиеш иде, югыйсә ни өчендер аны сәясәтләштерү бара дип. Сез килешәсезме? Менә ни дәрәҗәдә ул сәясиләштерелгән һәм ни өчен? Ну, менә минем бер көндәш инде ул Валерий Тишков, этнография директоры булган кеше, ул булай дип әйтә, ул халыкны исәпкә алу дәүләт эшендә, дәүләт эше. Дәүләт эше булгач, анда сәясәт булмыйча калмый инде. Менә бит иң беренче нәрсә халыклар исемлеген төзиләр. Мин бит әйттем, 2002 елда татарны 45-кә бүлә яздылар. Ул бит шулай исемлек булып эшләнелә. Аны теге сиңа аңлаткан вакытта бик әйтәләр инде, ул бит просто переписная категория гына диләр. Теге сыгыннан шундый төркемнәр булса, аларны исәпкә алган вакытта машина ялгышмасын өчен дип. Аннан соң айта башлар, юк, бу төркем аерымрак икән, бу халык аерым булып язылырга җыена. Ана сәясәт шуннан килеп чыга. Без шуңа күрә сәяси ягына да әзер булырга тиеш. Мәсәлән, мин уйлыйм, элек конгресс каршында бар иде этнологик мониторинг үзәге. Хәзер аны эше ул структура буларак бар, но эше бик сүлпәнләнде. Менә шундый структурада булырга тиеш. Менә башлап төзеп аттылар. Стратегияләр шөгыльләндергән институт, анда 15 кенә хезмәткәр бар. Ләкин менә бу бөтен этномиссионерлар шуның эчендә утыралар. Димәк, дәүләт буларны ашатып, кирәк эшне эшләтә. Нигә ул бездә булырга тиеш шундый берләр? Без шулай ук гел аякны киенгән булырга тиешбез. Без катлаулы шартларда яшибез. Аннан соң мин әйтер идем инде, татарның Россиядә урыны зур булса да, безне яратмаучылар да бик күп. Анда истә торырга кирәк. Ул бит Мәскәүдә төрле Кремльләр бар. Берсе белән син хезмәттәшлек итәсең, икенчесен яратмый. Без шуңа күрә тегесендә булсында белергә тиешбез. Менә татарларның дөнья масштабындагы саны дип әйтегән, димме? Россия масштабында нинди булса әһәмияткә ия була ала микән? Мәсәлән, безнең сугыштан соңгы елларда татарлар шактый гына Урта Азия илләренә күченеп киткәннәр. Бу 1959 елгы җанисәп күрсәткечләре буенча миллионга якын татар Урта Азия илләренә күченгән. Булды шундый бер. Ну, беренче чираттан да билгеле бу Идел Урал татарларда күп була. Менә Кырым татарларын күчерделәр анда. Ну, ссылкага җибәрделәр, дөрес булыр инде. Шуңа күрә миллионнан артык без бер вакытны бер дәврдә булды. Хәзер билгеле Урта Азияда кадәр халык юк инде. Ну, Үзбәкстан белән Казакъстанда татарлар шактый. Һәм алар әһәмиятле.
Менә без кай вакытта бик аңлап бетермибез. Безнең чит илдә яшәгән диаспорал татар өчен әһәмиятле. Мәсәлән, безнең бар Финляндиядә кечкенә генә бер төркем. Әмма бит ул Европага тәрәзә безнең. Алар хәтта Европада хәрәкәт итеп, татар телен Европа телләре арасындагы җирле телләр рәтендә керттеләр. Аборигенный телгә. Ул бит статус. Шуңа күрә инде Европа кысаларында башка татар телләрдәге шуның рәтенә кереп чыгалар булып чыга. Шул якларында уйларга кирәк. Аннан соң, әгәр дә синең бар икән көчле генә диаспора вәкилләре, Төркиядә булсынмы, башка илдә булсынмы, син бит аларга таяна аласың. Аларның анда үз позициялары бар, танышлыклары бар төрле даирәләрдә. Мәсәлән, Финляндия татарларының җитәкчеләре нишкына президентка чакырып ала кирәк вакытта. Монда килгәндә алып киләләр аларны. Ул бит шулай ук таяныч. Ул яктан безгә бу инструментны файдалана белергә кирәк. Аның өчен билгеле шулай ук эшләргә кирәк. Безнең хәзер гадәт бар, без Россия тышкы эшләр министрлыгына ярып йөрибез. Бит Россия мәнфәгате безнең мәнфәгатькә туры килмәскә мөмкин кайбер урыннарда. Шуңа күрә безгә төрле эшләр белән эшләргә кирәк. Менә бу соңгы вакытта Әфганстан татарлары турында мәгълүмат мине шактый аптыратты дип әйтергә кирәк. Бөтен дөнья татар конгрессы бу пандемия чорында алар белән видео элемтә ашада менә шундый сөйләшүләр алып барды һәм миллионга якын татар яши икән дигән мәгълүмат чыкты Әфганстанда. Без булай дип әйтергә ни дәрәҗәдә җирлек бар, без бу татарларга таяна алабызмы һәм бу нәрсә дигән сүз аларның менә шулай капылт кына килеп чыгуы. Билгеле, бу безнең өчен чыгырмашы яңа күренеш. Әмма ләкин бит нәтиге монгол татарлары яулап алган вакытта, анда безнең бабалар да шунда булган. Алар бит телләрендә утырып калганнар. Алар Төньяк Һиндстанда утырып калганнар. Менә бу Дәхли солтанлыгында. Аннан соң утырып калганнар Иран җирләрендә. Менә бу Әфганстан җирләрендә. Билгеле, вакыт үтү белән аларның абсолют күпчелеге телләрен югалтканнар, җирле телләргә күчкәннәр. Ләкин сакланган милли аң. Әгәр дә милли аң бар икән, телең нинди булуга карамастан, син шушы милли аңың булган милләт рәтенә керәсең. Менә алар исләргә төшерделәр Афган татарлары. Без барлыгын чөнки аларга ярдәм дә кирәк булды хәзер. Шуңа күрә без әгәр дә алар белән ныгытсак, бу безнең көнчыгыштагы позицияны ныгытырга ярдәм итәргә мөмкин. Чөнки Әфганстанда катлаулы шартлар булачагын алга таба. Ни өчен анда безгә катнашырга кирәк түгел, без катнашырга кирәк. Без анда сәүдә итә алабыз, анда үзебезнең структураны да булдыра алабыз. Аннан соң, әгәр дә Россия Татарстанга, татарга яхшы караса, без Россия кулында була алабыз анда. Россиягә шулай кирәк шунда. Кырымда кул булган. Әйе. Шуңа күрә безнең мәнфәгатьләр монда Мәскәү мәнфәгате белән туры килергә мөмкин. Без аны торга ярый вакытта һәм андый төркемнәр тагы бар. Мин юкка әйтмәдем, Иранда да андый төркемнәр бар. Ни өчен Татарстан Иран эчендә кермәскә тиеш, шул юл белән кергә тиеш. Әмма безнең тарафтан кызганча каршы ул төркемнәр начар өйрәнелгән. Без анда йөрергә тиешбез, өйрәнергә тиешбез, ситуацияны аңларга тиешбез. Теге үзебезнең җитәкчеләргә киңәш бирү йөзеннән дә бу билгеле безнең фәннәр академиясының бурычы дагы анда барып өйрәнү булай берләрне. Тагын бер кат менә бу Совет чорындагы җанисәп мәгълүматларына без бер күз салып алыйк та һәм бер нәтиҗә ясарга бер соравым бар. 1926 елда татарлар 3 миллионнан артык, 39 елда 4 миллион 300 меңнән артык, 59 елда 4 миллион 900 меңнән артык, 70 елда 6 миллионга якын, 79да 6 миллион 300 меңнән артык һәм 1989 елда 7 миллионга якын, 6 миллион 900 меңнән артык. Ягъни менә шушы 63 ел эчендә татарларның саны 2 тапкыр арткан. Бу нәрсә турында сөйли? Ул күрсәтә безнең демографик үсеш начар булмаган шунлыкта. Әлбәттә, анда сугыш та бар арада. Сугышлар да бар. Шуңа күрә анда, мәсәлән, мин санап чыгардым, Бөек Ватан сугышында татарлар 200 мең ирне югалтканнар. Ул бит шулай тискәре гынты ясый. Менә шуларның барысын алган вакытта, элегрәк заманнарда бала туу шактый татарларда. Һәм безнең демографик үсеш нормаль рәвештә барды. Хәлбәки ассимиляция булгандар дип уйлыйм мин. Но әле бик зур санда булмаган вакытта. Хәзер безгә ассимиляция куркыныч яны инде реаль рәвештә. Әмма безгә бит карарга кирәк менә алга таба уйлаган вакытта. Мәсәлән, мин әйтмәс идем, яһүдләрдә шулай бала туу бик күп дип. Ул теге 2-3 бала булганда да яхшы тәрбия бирсәң, барбер үзеңне үсешен тәэмин итәргә мөмкин. Шуңа күрә безгә һәр күбрәк соңга түгел сыйфатка игътибар итәргә кирәк. Булай дөнья буенча татарлар бар, ул менә мәсәлән без бит беләбез, Төркиягә киткән күп кенә Кырым татарлары бар. Андалар инде төрек кайдан язганнар, ләкин әле күбесендә миллион да бар.
Әгәр дә шуларын да кушсак, безнең, мин уйлыйм, дөньяда бер 11 миллион татар бар ул. Кырым татарлар 4 миллион шамасы булса, калганнары безнең татар бит инде аның. Ул яктан без теге дөнья күләмендә караган вакытта аз санлы халык түгел чынлыкта. Чөнки безнең сандагы халыклар, дәүләтләр тоталар. Финнар, мәсәлән, Голландия кирип карасак, алар зур санлы халыклар түгел. Шуңа күрә ул яктан безнең перспектива бар дип уйлыйм мин. Алга таба да яшәү перспективасы. Аны Дамир абый менә күрсәтә, белергә һәм нигезләргә кирәк, шулай бит. Дөнья масштабында без әйтәбез икән 11 миллион дип. Кая, ничек, нәрсә, нинди документ, алар бит барысы да дәлилләүне сорыйча. Ну, монда бит инде галимнәр шәрәт иш беренче чиратта. Галимнәр тарихны күрсәтергә тиешләр, шушы төркемнәрнең формуласын да аңлатырга тиешләр. Ул мәсәлән, әйтәм бит, мин беренче тапкыр Иранда татар барлыгын күрдем, Иран илчелегендә булган вакытта мөфти беләбез безне. Анда килеп чыкты сөнниләр мөфтие, зәңгәр генә күзле сөйләштән әйтте, без татар диде. Шуннан соң ул Иран телендә сөйләште безнең белән, әмма без диде, анда Иранда 3% тәшкил итәбез халыкның. Ул бит асан түгел чынлыкта. Шуңа күрә безнең алар арасында эшләгәнебез юк әле. Анда күбрәк ягъни әле безгә дөнья буенча әле татарларны эзләргә һәм күбрәк күрсәтергә, кем икән, кайда яшәгәнлекләре. Бер шәйткәдә башка якларда бар. Менә кай вакытта килеп чыга ул. Менә Алтай төркиләр арасында телеотлар, телингитлар, шорлар һәм башкалар бар. Хакаслар хәтта. Син алар белән барып сөйләшсәң, сез кем дип, аларның беренче сүзләре без татар кешеләре. Аларның милли аңнары шундый, ләкин аларның башка исемнәр арасында хәзер регистрация үткәргәннәр. Шуңа күрә аларның үзгәрешләре булган, ләкин бит алар чынлыкта урта гасыр татарларның калдыклары. Безгә ул яшьлыкта йөргәнлек кирәк. Ничек итеп безнең татарлар таралганнар, алар соңыннан кая кирип киткәннәр, язмышлары нинди булган, бәлки кайбердән торгызып та була. Мәсәлән, хәзер шор халкына ярдәм итүче берәү дә юк. Әгәр татарлар алынсалар бу эшкә, иске милли аңны торгызырга була яңадан дагы. Менә милләтне билгеләүдә там Совет чоры системасына кайтып килик әле. Паспортлар. Совет чорында паспортны ачу белән кешенең кайсы милләттән икәнен без ачык белә ала торганык. Ягышмаса 1990 еллардан милләт графасы юкка чыгарылды. Әйтегез әле, әгәр дә менә бу милләт графасы юкка чыгаруга нинди сәбәпләр этәргеч булды? Әгәр дә ул сакланып калган булса, бүгенге көндә менә милләтләр арасында шушы җан исәп вакытында һич юк, ниндидер менә бу ызгышлар, каршылыклар булмас иде бәлкем. Ну, мин әйтмәсем, теге паспорт нигезендә милләтне саклап була дип. Ул ниндидер йогынты ясый бит әле. Ниндидер йогынты ясый. Ләкин әлләр зур түгел. Аннан соң бит беләсез инде паспорт дигән нәрсә дә юкка чыгып бара. Инде безгә легә әйттеләр, монда кичкәрәк генә бер квиток бирәчәкләр безгә дигән, анда билгеле пластик карта, шулай анда булмаячак ул. Ну, милләт язылган документ бар әле, мәсәлән, туу турында таныклык, анда бит әтияни, шундай менә шуның аркылы һәм милиция учетында да безнең әзрәк мәгълүматлар бар анда, бөтенләй юк дип әйтмәсем мин. Ну, беренче чиратта миллилекне саклау ул милли аңнан тора. Кеше үзен шулай хис итсә, син бер шиккә башка милләт вәкиле яздыра алмыйсың. Мәсәлән, минем 7 буын бабалар, барысы татарлар, мин үзем дә татар, минем балалар, монаклар барысы татарлар. Шуңа күрә шундый позициядә торсаң, син ул вакытта җиңелмисең бер вакытта дагы. Ул паспортка да бәйләмик без. Әгәр дә инде менә кеше үзенең милләтен билгеләгәндә, ул бит инде гаиләсенә карый, шулай бит. Гаилә нинди составта, нинди милләтләрдән, нинди катламнардан тора. Бүген кызганычка каршы дип әйтәм инде мин, бәлки шулайдыр да, татарлар арасында гына да бит 25% катнаш гаиләләр. Менә бу үз чиратында бит бүгенге көндә проблема китереп чыгара, балаларны нинди милләттән язырга. Хәзер инде безнең 2 милләтле балалар да киттеләр, шулай бит инде, катнашлыкларда. Менә бу мәсьәләдә без бу тенденция ул әле кимүгә бармаячак, урбанизация процессы, шәһәрләшү, татарларның әйме, ул татарлар булай да ассимиляцияга алар тиз бирешүчән, безне үзегез әйтмешли 50 елдан дип әйтәсезме әле ул, бәлкем дип. 50 елдан нәрсә булыр безнең сон белән? Менә ул иң катлы мәсьәләләрнең берсе катнаш никахта миллилекне саклау мәсьәләсе. Ну бит дәрес әйткәндә уңай тәҗрибә бар. Мәсәлән, яһудлар катнаш никахка керәләр. Ну, беренче чиратта анда алар миллилекне билгеләр әни ягыннан. Димәк, әни монда алга таба да сакларга тырыша миллилекне катнаш никахта да. Балалары тәрбияли, шул вакытта. Электән күзәтәм мин Казанда, 10 ел, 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 10 ил, 5-7 яшьлек баласын 5 яшьлек баласын 5
җитәкләп кил куядыр йөри. Музыка мәктәбенә илтәндә, тегендә илтә, монда илтә, мәшкилә ул, тәрбия алып бара. Шуның белән ул яһүдилекне дә сеңдерә. Һәм менә ул катнашникта яһүдләр җиңеп чыгалар. Татарларның кимчелеге шунда, без катнашникка кергәч, никтер җибеп пешә торган гадәт бар. Менә шунда катнашник эчендә дә үзенең миллекне саклый белергә кирәк. Ул бит мин беләм шунда гаиләдә әйтик, урыс татар гаиләсендә 4 бала, икесе татар, икесе урыс булып язылды. Шунда гаиләләрне беләм мин. Димәк, монда ниндер эш алып барылган. Балалар саны сөйләп булганнар, үзләренең теге карашларыннан чыгып. Шуңа күрә эштәге эштендәген безгә көчәйтергә кирәк. Дөрес әйткәндә, аны халык аңлатырга кирәк. Син бит исламда бит катнашникка кырга ярый. Тырышканнар хатын кызны бирмәскә читмәскә, ирләргә рөхсәт ителгән. Ул бит чынлыкта милләтнең саны үстерү юнәлеше. Уйлап караган вакытта. Ягъни бу очракта дин юнәлеше менә шушы гаилә институтында миллилекне саклап калуда үзенең ролен уйнарга тиеш. Саклап калу һәм хәтта санын үстергән мөмкин. Әгәр дә дөрес кырсаң монда мөнәсәбәтләрдә. Но бу инде билгеле күп нәрсәләрдән тора. Беренче чиратта билгеле менә татар кешесе катнашырга кергәндә үзенең нинди бик милләт вәкиле икәнлеген истәттерергә тиеш. Һәм шул урухта балаларны тәрбияләргә, анда бит бала сөйләгән вакытта ул шушы тарихында барсын да истәтте. İşte bulsa, o kelip çıksın ondan. Менә без Сталин чорында без булдык Совет халкы, уртак культура, әйме бер тел анда. Хәзер инде менә шушы чорның җилләре дип әйтик. Бу яңа Россия чорында кабат исә башлады һәм аның җилләре шактый салкын. Үзебез белеп торабыз, күреп торабыз. Ягъни Россия халкы дигән төшенчә барлыкка килде. Дәүләтне оештыручы милләт халык, бер тел. Менә мондый шартларда Дамир абый әйтәләр бит, үз-үзеңне саклау инстинкты. Татарның үз-үзен саклау инстинкты эшлиме ул, юкмы? Менә ул бик бұрынга китергән мәсьәлә. Әле Мәхмүд Кашгари 11-нче гасырда язган Төркиләр ассимиляциягә биреш гадәтләре бар дип. Анда Орта Азиядә ул вакытта Иран телләр көчле булганнар инде. Бәлки шул истәтелгәндер, шәһәрдә күбрәк булганнар алар. Төркиләр бит күбрәк далада йөргәннәр. Менә шундый нәрсә бар, шундый татарның зәгыйфлеге бар бу яктан. Мин ул уйлыйм инде аның сәбәпләре күптер дип. Менә безгә бит инде озак вакыт колониаль шартларда яшәп, без авыл халкы булып яшәдек. Анда ул да безгә андай ассимиляция проблемасы булмады. Менә аннан соң безгә күчәргә туры килде рус телле шәһәргә. Адаптация үттек анда. Шул адаптация вакытында күп нәрсәне югалттык та. Ләкин инде ул шәһәр хәзер үтте, татарның күпчелеге шәһәрдә инде. Шуңа күрә безгә хәзер шәһәр халкы булып яшәргә өйрәнергә кирәк. Шәһәр шартларында да безнең бабалар яшәгәннәр бит, менә монда квартал мәхәллә булып яшәгәннәр вәлсә кадәр югалтмаганнар үзләрен. Менә шундый сулларга күчә башларга кирәк. Ул билгеле ичке теге оештыру сәләтен таләп итә. Аннан соң әзрәк ераграк карау да кирәк. Мәсәлән, хәзер Казанның кырыена чыкса, анда бит бик күп поселоклар барлыкка килде монда. Бит авылда күчкән татарлар анда күпләп яшиләр шундыкта. Монда шәһәр эшенә бик кирмәделәр, читтәрәк калдылар. Анда бит тормышны эшләргә була. Мәчеттә булырга тиеш, мәхәлләдә булырга тиеш. Шулар бергә яшәсәң, мәктәп төзүдә җиңелрәк. Шул ягында уйларга кирәк. Мәктәп дигәндә менә сезнең чыгышларыгызда милли мәгариф темасы ул ярылып ята. Бигрәк тә менә шәһәр җирлекендә, район җирлекләрендә дә хәтта милли мәгариф, ягъни татар мәктәпләренең хәле дөресен генә әйткәндә мактанырлык түгел. Менә бу юнәлештә без нәрсә эшли алабыз? Бердәм дәүләт имтиханын шул ук русча һәм татарча ике телдә бирдертү эшен без башкарып чыга алабызмы, юкмы? Бу турыда фикерләр бар. Менә монда дөрес әйткәндә без хәзер бит эләктек конкурент ситуациягә. Татар мәктәбе рус мәктәбе белән конкуренциядә. Монда бит беренче урынга чыга сыйфат мәсьәләсе. Минем үземнең улым һәм минем бер племяннигым төрек татар лицейын бетерделәр. Теге Гөләнчеләр мәктәбен. Анда бит сыйфат, укуның сыйфаты югары булгач, мин хәтерлим, бер урынга хәтта 24 кеше көрәшә идер шунда уку өчен. Әгәр дә без яхшы татар мәктәпләре булдырсак, татар аталары бирәләр дип уйлыйм мин. Татар мәктәпләренә дә. Но аның өчен шундый мәктәпләрне булдырырга кирәк. Менә хәзер безнең тәҗрибә бар, башлап җибәрделәр, теге адамнар дигән проектны. Ул билгеле теге бәлки масса күләм мәктәп көйләмәс, ләкин элитар мәктәп булса да яхшы.
Менә бит Казанда бер генә яһүд мәктәбе бар. Анда хәтта барып карасагыз, яртысы булмаса да 30% татар балалар йөриләр анда. Ата-аналар китерәләр, чөнки сыйфат яхшы. Менә безгә беренче чиратта шул турыда уйларга кирәк. Билгеле, ул сыйфатлы татар мәктәбен бер көн эчендә булдырып булмый, анда укытучылар да кирәк, анда безнең методика да булырга тиеш, җитәкчеләр дә яхшы сыйфатлы булырга тиешләр. Шуның өстендә бу дәүләт программасы нигезендә эшләнә торган эшләр барысы да. Шул юнәлештә эш башларга кирәк. Менә бу юнәлешне Россия масштабында ничек җәелдерергә, Дамир абый, чөнки бүгенге көндә, мәсәлән, шул ук Себер татарларының шактый гына Татарстанга дәгъвалары бар. Ник дигәндә, безгә ярдәм итү бик җитешеп бетмәй, шул ук матур әдәбият китаплары буенча, шул ук дәреслекләр буенча, шул ук кадрлар мәсьәләсен хәл итү буенча без аяныш хәлдә дип әйтәләр. Кызганычка каршы безнең яктан да уйнанылмаган сәясәтләр эшләнде. Менә Төмән өлкәсендә, Табылда һәм Төмәндә бар иде, укытучылар җитештерүче педагогик вузларда бар иде. Алар бетте хәзер. Уфада бар иде. Уфада бар иде. Алар беткәч бит укытучылар кирәк дигән сүз түгел, укытучылар кирәк була. Димәк, син татар юнәлешен бетерәсең икән, сиңа кала рус укытучылары гына. Алар бит сиңа татар әдәбиятын укытмыйлар, татар мәктәбендә булдырмыйлар. Үзебездә менә ашлап кына без Петр институтларына кушып аттык университетка, Казан университетына. Бит Казан университеты ул укытучылар хәзер итәргә урын түгел. Мин аны бетергән шәхес буларак әйтәм, элек-электән университет ул күбрәк галимнәр хәзер итәргә урын иде. Һәм ул шулай булып калырга тиеш тә, дөньяда университетлары белән пет вузларын бер вакытта да бутамыйлар. Ул икесе икәйбер. Шуңа күрә безгә бай бер тына яңадан уйларга. Һәм менә хәзер әле без теге кризиска кирип кенә барабыз. Тиздән Татарстан эчендә дә укытучылар җитмәячәк, татар телле укытучылар. Аны билгеле хәзерләү эше башланды, соңга калып яңадан без аякка киенә башладык. Бит аны шуның дәрәҗәгә җиткермеште эшләп буладыр эшне. Читтә ул зур проблема. Мәсәлән, Казанда укып бетергән кешене син Төмән өлкәсендә хәзер булай гына җибәрә алмыйсың. Юк, әйе. Элек бар иде теге мәҗбүр рәвештә распределение системасы, хәзер бер юк. Шуңа күрә син шартлар тудырмасаң, яхшы хезмәт хакы вәгъдә итмәсәң, беркем дә бармаячак анда. Киресенчә, монда килеп укыганнар, монда калачаклар, читтән килеп укыганнар. Ул мәсьәләләре чишмәй. Шуңа күрә бу зур проблема. Моның турында Татар конгрессында уйларга тиеш, Татарстан җитәкчелеге дә уйларга тиеш, бигрәк тә Мәгариф министрлыгы. Безнең бит читтәге татарлар күп булгач, ул бар безне башка төшәчәк. Мин уйлыйм, моны Россия Мәгариф министрлыгы хәл итмәячәк, аны белән шөгыльләнмәячәк та алар. Безнең бер яктан караганда бит Мәскәү менә бу ана телләрен укытуга инде милли республикаларда әлбәттә ул теге шикләү булды. Әмма бит закон Россия төбәкләрендә аны белеп эшләгәндә һәрбер ата-ана үзенең баласына гаризаны минем балама туган телне, татар теленә укытыгыз дип язып бирә ала. Ягъни мөмкинлек бар. Кадрлар булмау бу эшкә тагын аяк чалырга мөмкин. Монда тискәре яклары бик күп. Менә мен соңгы вакытта бит теге сәяси эшләрдә катнаштым да, Мәскәү татарлар белән очраштым. Алар зарландылар. Татарча укытуны оештырып булмый дип. Чынлап та анда бит Мәскәү шартларында бу мегаполис, анда татарның баласы анда класста булырга бер-ике кеше бит инде укытмыйлар, аны класс төземиләр. Димәк, башка юлларны эзләргә кирәк. Һәр интернеттан да укытып була. Аның өчен бит эшләнгән укыту курслары булырга тиеш. Ул система рәвештә эшләп, ул теге экзаменнар системасына кергә тиеш, туган телне син бирергә тиеш, теге интернеттан укысаң дагы. Бу эшләр берсе дә Россиядә эшләнмәгән. Шуңа күрә мин инде сөйләшкән вакытта Мәскәү татарларына әйттем, без бу турыда алга таба уйларбыз дип. Мин монда кайтып сөйләдем дә, җитәкчеләр уйласыннар шулай ул турыда. Әмма төрле ысулларны кулланып белергә кирәк. Менә минем күз алдымда булды, бик күп кенә читтән килгән, менә мин американнар белән аралаштым. Монда киләләр дә галимнәр 6-7 ай эчендә татарча сөйләшә башлыйлар. Димәк, аларның бит тел өйрәнү практикасы бар. Бездә ул практикада юк, дөресен әйткән вакытта. Ул Россиядә, СССРда бик өйрәнмиләр, чит телләрне өйрәнмиләр. Шуңа күрә методикасын эшләргә кирәк дигән кешеләргә мөмкинлек тудырырга кирәк. Хәзер бит дөрес әйткәндә, мин үзем дә йөргән анда мәчетләрдә тел курслары бар. Менә аларга да сыйфатлы дәресләр эшләргә кирәк. Бигрәк тә ул Татарстанда бәлки бик кирәк юктыр, әмма менә читтә анда бит мәчетләр бөтен җирдә бар хәзер. Аны эшләтү системасы булырга тиеш. Төрле усуллар кулланырга кирәк. Безгә бит ничек булса да хәзер якын арада телне саклап калу беренче чиратта безнең бурыч. Алга таба күз күрер, аннан соң ничек безгә аякка киенү мәсьәләсе. Әле дөнья булай гына тормас. Демократия да булыр, Россиядә ул вакытта бәлки җиңелрәк тә булыр. Хәзер сакланып калырга кирәк. Ягъни безгә яшь буында телне саклап калырга кирәк. Мөмкин кадәр тизрәк. Менә ата-аналар арасында эш алып бару кирәк. Чөнки милли яң түбән булу сәбәпле ата-ана гадиярәк уйлый башлады. Татар теле кирәк булмаска мөмкин дип. Теге русча гына укытып, ягъни бик тиз генә үстерә дә баласын. Бит анда кеше уйлап бетермәй. Ул русча укый,
Аннан соң рус кешесе өйләнә кияүгә чыга. Шулар арасында гына яшәгәч, аннан соң сен карыйсың, сен анакларың татар түгел икән. Аны соңгыдан аңлыйлар күп кешеләр. Менә аны бит алдарына аңлатырга кирәк. Сен кая барасың, әфәндем, яисә ханым. Уйла ныграк иттереп дип. Менә төрле яклары бар бу мәсьәләдә. Шуңа күрә пропаганда да кымачауламый бу өлкәдә. Аннан теге безнең бит инде ак алфа оешмасы да бар. Без хатын-кызлар эшендә дә эшлибез. Төрле урыннарда яшьләр арасында аңлату алып барырга кирәк. Ягъни без бөтен ресурсларны эшкә җияргә тиеш бу юнәлештә һәм Дамир абый менә бүгенге очрашуга йомгак ясап без нәрсә әйтә алабыз җанисәп буенча. Без инде киләсе җанисәпкә әзерләнергә инде башладыкмы әле юкмы? Без инде кайчан башларга тиеш бу эшне? Менә әле хәзер без инде көтәбез, бер ел нәтиҗәне көтәчәкбез. Нәтиҗә әле бик яхшы булып чыкмаска мөмкин. Шуннан соң әле бездә эшкә разборклар да бар дип уйлыйм мин. Ну, башта әйтеп китәм. Халык исәп калды көтмәскә кирәк. Алда ук эшне яшьтәргә кирәк. Менә без бит беләбез, галимнәр яхшы аңлыйлар. Шундый ситуациядә булачак. Әйтәләр бит татарның акылы төштән соң дип бәлки. Хәзер әзер булырга кирәк төрле ситуациягә. Бу безнең үзебездән тора. Дамир абый, бик зур рәхмәт тәфсилле әңгәмәгез өчен, мәгълүматларыгыз өчен. Сезгә исәнлек, саулык телибез. Инде безнең татарларыбызның милли үзаңын үстерүдә, мәгарифен таратуда, мәгарифен үстерүдә сезгә ярдәм итсен, бөтен көчләр дә. Әле безнең очрашуларыбыз соңгысы булмас. Рәхмәт.